Барча мәхлукатларын юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган Мәгъбуд бил-хак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребездән чыккан хәмсәләребез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә, Ридвануллаһи галәйһим, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде һәм барча мөэмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән барча мөэмин мөселман кардәшләремә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде. Госелләнеп һәм тәһарәтләнеп, олуг булган җомга намазының фарызын үтим дип килгән мөэмин вә мөслимә кардәшләремә Әссәләмү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дөреслектә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Адәм галәйһиссәламне пар итеп яратты һәм безнең динебездә бүгенге көндә гаилә кору, ир-атларга хатыннарга өйләнү, Хатын-кызларга, ир-атларга кияүгә чыгу сөннәт гамәл булып тора. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Рум сүрәсенең 21 нче аятында болай дип әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Вә мин аятихи ән халака ләкум мин әнфусикум әзваҗа литәскүнү иләйһә вә җәгалә бәйнәкум мәвәддәтә вә рахмә, иннә фи зәликә ләаятин ликауми йәтәфәккәрүн. Аллаһ, Аллаһуның галәмәтләренең сезнең өчен үзегездән ук Хатын-кызларны яратты, Ул сезне, сезнең арагызда өлфәтлек һәм мәрхәмәтлек кылды. Әлбәттә, Аллаһуның бу эшләрендә фикерли белгән кешеләр өчен гыйбрәт бардыр. Һәм инде шулай ук икенче аятьтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә болай дип болай дип әйтә, Һуәлләзи халәкакум мин нәфси вахидә вә җәгалә мин минһа зәүҗәһә лияскүнү иләйһә. Сезнең бер Адәм галәйһиссәламнән Халык кылучы вә Адәмнең сул кабыргасыннан хатынын Һаваны бар итүче Аллаһ, Адәм аннардан тынычлык тапсын өчен дип әйтә. Ягъни инде менә бу аятларда Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Адәм галәйһиссәлам һәм инде беренче анабыз Һава радыяллаһу анһа турында сүз алып бара. Һәм инде без белеп торабыз, Адәм галәйһиссәламне Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Үзенең куллары белән балчыктан яратты, балчыктан кылды һәм аңа җан өрде, һәм бөтен сүзләрне аны аңа өйрәтте, һәм җәннәт бакчаларына аны инде яшәргә әмер бирде. Һәм инде Адәм галәйһиссәлам ничәдер вакыт узгач, үзе генә инде күңелсезләнә башлады һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә аны үзенең кабыргасыннан алып, Аны аңа пар итеп Һава анабызны яратты. Һәм инде алар бергә кайсыдыр вакытта Аллаһ Тәгаләнең сынаулар сынаулары килгәнчә кадәр җәннәттә яшиләр һәм инде без бөтенебез белеп торган сәбәп буенча шайтан аларны адаштырып, алар хата җибәрәләр һәм шул ук Хатадан шул ук мизгелдә тәүбә кылалар, ләкин инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә аларны сынау йөзеннән җир өстенә җибәрә һәм инде ошбу Адәм галәйһиссәламнән һәм Һава радыяллаһу анһадан инде безнең халык, кешеләр, инсаннар халыгы барлыкка килә. Һәм инде моның турында, никях фазыйләтләре турында, һәм инде никяхка ничек итеп үзебезне, үзебезгә хатынны сайларга, ничек хатын-кызларга ир-атларны сайларга, аның турында инде вәгазьләр бик күп үтте. Ләкин инде никях укылгач, хатыныбызны үзебезгә тапкач, беренче балалар тугач, ошбу никяхны саклап калырга да бер зур Эш һәм инде бер зур гыйлем дә аның өчен кирәк. Шуңа күрә инде бүгенге бүгенге хөтбәбез никах турында булмас, ә инде талакка алып бара торган сәбәпләр турында, иншалла, сезнең белән сөйләшеп алырбыз. Беренчедән, никахка әзерләнгән вакытта ук без инде ике төрле кешеләрне күрә алабыз, кайсыдыр никахка бирелеп әзерләнә, булачак хатыны белән еллар буе буенча очраша, аны белешә, Әти-әниләре белән таныша, кул һәм инде кул сорарга бара. Шулай бит, безнең гореф-гадәтләребез буенча әти-әниләрне таныштыра. Бу, әлбәттә, бик күркәм гадәтләр һәм инде алар дөрес сайлау, дөрес хатынны һәм дөрес ирне сайларга шулай ук инде ярдәм итәләр. Ләкин, кызганычка каршы, безнең яшь мөселманнарда шундый, дип әйтик инде, фикер, шундый гамәл таралды, ул да булса инде никахка битарафлык белән карау. Мин мөселман, син мөслимә, без синең белән бүген таныштык, иртәгә бергә мәчеттә очраштык, берсекөнгә никахны уздырыйк әле дигән фикерләр йөриләр. Һәм инде безнең мәчеткә дә шулай ук кешеләр киләләр. Без менә таныштык, яратыштык, безгә хәзрәт никяхны укып бир әле, дигән сүзләр бар. Күпме очрашасыз бер-берегез белән? Бер атна, диләр, яки ике атна, диләр, яки бер ай, диләр. Әлбәттә, бу никяхның дәрәҗәсен төшерә. Кешеләр нинди фикер белән, нинди ният белән килгәнен билгесез, чөнки кеше, әгәр дә ки гомер буе бу кеше белән мин Бер стәл артында утырыйм, бер фатирда яшим, бу хатын-кыз миңа балалар тудырыр, дигән ният белән килгән булса, бер атнада гына бу әйбер уйланмыйдыр дип уйлыйм, минемчә. Һәм инде шулай ук никахка, никах алдыннан, әлбәттә, кайберләре, кайбер яшьләр килгән вакытта, мәһер нәрсә соң ул, хәзрәт, дип безгә сорау бирәләр. Ягъни инде мәһер дигән әйбер бар, һәм мәһер ул хатынның Дәрәҗәсен күтәрә торган һәм инде хатынга гарантия бирә торган бер әйбер. Чөнки инде безнең менә араб илләренә карасак, Төркия илләренә карасак, хәтта инде гомумән төрек телендә сөйләшкән халыкларга карасак, элек мәһер ул бик биек булган, бик зур булган һәм инде күп очракта ул йорт булган яки инде ниндидер зур мал булган һәм инде яки зур-зур микъдарда алтыннар булган. Бу нәрсә өчен эшләнгән? Чөнки инде ир-ат Ошбу мәһерне биргәндә, биргәндә ул ошбу хатынның кыйммәтлеген беренчедән аңлый башлый һәм күрә башлый, һәм инде талак әйтер алдыннан ул берничә уйлар, чөнки мин бу хатынга йорт йортны сатып алдым, бу йортны аңа яздырдым, хәзер талак бирсәм, ошбу йорт нәрсә аңа калачак дип кеше теге хатын-кыз белән орыша алдыннан берничә тапкыр ул уйлар, ничегрәк микән мин үземә үземнең телләреме алып барыйм. Һәм шулай ук инде хатын-кызларга да, бүгенге хатын-кызларыбызга карасак та, алар мәһерне сорарга яки оялалар, яки инде әз сорыйлар. Һәм инде бу да безнең тормышыбызда бик еш очрый торган хәл. Ул беркайчан да кияүдә булмаган. Ул, дип әйтик инде, мөселман гаиләдән булса да, килеп, менә хәзрәт инде бер яки алтын бәләкәй генә йөзек сорыйлар, яки инде хәтта миңа бер нәрсә дә кирәк түгел диге диюче хатын-кызлар да очрый. Һәм инде шулай ук салкынча ир-атларга да карыйлар безнең инде мөслимә кардәшләребез, йортсыз, эшсез, кәсепсез яки инде гомуми белемсез җегеткә кияүгә чыгырга ашыгалар. Яки ул инде хәтта мәктәптән алып та никахлар оештыра башлыйлар безнең Казанда яки инде югары белем алган вакытында ике студент бер-берсе белән танышып, никах укыйк әле, кайда яшибез, син үзеңнең әтиеңдә яшә, мин үземнең әтиемдә яшим, дигән шундый никахлар да сирәк түгел. Һәм инде менә бу, әлбәттә инде, никахка шулай итеп салкынлап карау, ул инде никахның ысулында, ысулларын югалту һәм инде дөрес түгелдер дип уйлыйм. Һәм инде шулай ук икенче як, икенче проблем, кайсы белән инде яшьләребез очрыйлар, ул да булса әти-әниләреннән ризалыксыз гаилә кору. Әлбәттә, безнең мәзһәб буенча вәли ул никяхта булырга тиеш һәм инде тиеш түгел дә диюче кешеләр бар. Әлбәттә инде, әти кеше, әгәр дә ки кызын тәрбияли икән, аны үстерә икән, аны аякка бастыра икән, аны укыта икән, никях турында һәм инде кызы кая икәнлеген һәм нинди ир-ат белән яшәгәнен ир-ат, әти кеше һәм әни кеше белергә тиеш, чөнки бу алар өчен хөрмәт йөзеннән булса да. Һәм инде. Ошбу никах дөрес булыр микән, юк микән, ансы да шикле, чөнки кайбер галимнәр әйтәләр, әти-әнисез укылган никах ул дөрес булмый дип әйтәләр. Шулай ук инде әти-әниләр менә бу хәлне белгәч, минем кызым яки минем улым өйләнде яки минем кызым кияүгә чыкты минем әйтүемсез, минем рөхсәтсез дип, әти-әниләр рәнҗи алалар һәм инде яшьләр әти-әниләренең ләгънәтенә ләгергә мөмкинләр һәм инде ошбу ләгънәткә ләксәләр, әлбәттә инде, Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте дә ошбу гаиләдә булмас. Һәм инде әти-әниләр алар тәҗрибәле кешеләр, алар гомер яшә гомерне яшәгәннәр һәм инде кызына нинди җегетне бераз инде нинди булганын алар фикерләргә тиешләр. Һәм инде җегеткә нинди кыз ярар микән дип фикер йөретергә тиешләр. Һәм инде әти-әниләр үзләре дә хаталана, менә аңа 17 яшь яшь тулсын, 18 яшь тулсын, үзе үзенә җегет сайлар әле. Яки инде җегеткә әйтәдер, үзе үзенә хатын сайлар әле. Бу эшкә минем керешем юк, мин катнашмыйм, дип әйткән сүзләр шулай ук инде әти-әниләрнең дә ягыннан дөрес түгел. Чөнки инде әти-әни үзенең балаларына ничек изгелекне һәм инде яхшылыкны телиләр, шулай ук инде яхшы, изге хатын эзләргә дә аларга. ярдәм итергә тырышырга тырышырга тиешләр. Әлбәттә, мәҗбүри кияүгә бирү яки инде мәҗбүри өйләндерү ул дөрес түгел, ул да хаталы. Ләкин инде ниндидер урта яшьтәге, якынлыча яшьтәге гаиләләр белән аралашып, алар белән дуслашып, аларга кунакларга килә башласагыз, бер шәп бәлки инде сезнең улыгызда менә бу хатын-кыз, менә бу кызга, менә бу яшь кызга ниндидер хисләр уяныр һәм инде алар пар корырлар дип шундый өметтә әти-әниләр булса һәм инде шул очракта, иншалла, ярдәмнәрен күрсәтсә балаларына, ул вакытта инде яшь буыннарга да гаилә корырга җиңелрәк булыр. Һәм инде шулай ук икенче як бар, бодай булса инде әти-әниләрне кирәк, кирәк, кирәктән артыграк тыңлау, ягъни инде әти-әниләргә сукыр буйсыну дип әйтә, әйтсәк тә була. Инде без бөтенебез беләбез, хәдисләр, кайсыларында пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам мөселман кардәшләребезгә әйтәләр, җәннәт әниләренең аяк астында дип әйтәләр һәм инде әгәр дә ки әти-әни безнең белән риза түгел икән, безнең белән Аллаһ Тәгалә риза түгел дип әйткән хәдисләрне бөтенебез беләбез. Ләкин инде яшь кардәшләребез бик күп очракта менә бу ике әйберне бутыйлар. Әти-әниләргә буйсынуны һәм инде аларга ихтирам белән, алар, алар, аларга инде ихтирам белән мөнәсәбәттә булу. Һәм инде минем практикада шундый хәл булганы бар, кыз килде бер кыз, әйтә миңа, 20 яшь, мин кияүгә чыктым шундый-шундый җегеткә, ул мөселман иде, аның әнисе дә мөслимә, һәм инде мин ирем алдында, әлбәттә, өйгә кайткач, ул бит инде яулыктан бөркенеп йөри алмый, шулай бит, мин инде кыска-кыска итәкләр киеп йөргән идем, ди, әни әйтте, бу кызны каян син таптың, шунда илтеп куй, бу кыз безнең динебездән түгел, аны, аңа таляк бир, дип. Әйтте, дип әйтә. Әнисе, ир-атның, инде менә бу җегетнең, өйләнгән җегетнең әнисе шулай дип әйтте һәм мине ирем әни сүзен тыңлап, аерды, дип әйтә бу кыз. Һәм инде безгә килеп киңәш сорый, нәрсә эшлим мин хәзер? Бу, әлбәттә, нәрсә белән аклана, мин әни әйткән эшне эшлим, әни миңа кушты икән аны аерырга, мин аны аердым, дип үзе аклана бу җегет. Ә бу кызга нәрсә эшләргә? Беренчедән, беренче бу никяхы булган, Кияүгә чыккан һәм инде бу аның белән бераз яшәгән дә берничә ай, уйнаган да һәм инде моны кирәкмәгән уенчык кебек калдыра, никях инде таләп әйтә. Бу, әлбәттә, дөрес түгел һәм инде әгәр дә ки безнең хатыннарыбыз турында әти-әниләребез ниндидер авыр сүз әйтә башлый икән, без нәрсә әйтергә тиешбез? Сөекле әнием, яратканым, Бер бөртегем, сине Аллаһ миңа әни итеп яраткан, ләкин син минем хатыныма авыр сүз әйткәнсең һәм син бераз яңгылышлык җибәргәнсең, дип әйтү тиешле. Чөнки без хатын-кызны үзебезгә алабыз һәм аны бөтен зарарлыктан якларга тырышырга тиешбез. Һәм шулай ук хатын-кыз да үзенең әти-әниләренә шулай дип әйтергә тиеш, Әтием, әнием, Сез мине үстергәнсез, аякка бастыргансыз, сезгә тирән ихтирамымны белдерәм. Ләкин сез минем ирем турында шундый-шундый авыр сүзләр әйткәнсез, ул бу сүзләргә лаек түгел, һәм миңа аның белән гомер уздырырга бар, аңардан балалар тудырып, аның белән ошбу балаларны тудыра, үстерәсе, тәрбияләсе бар дип әйтү хатын-кызларга да килешә. Әти-әниләрнең хокуклары моның белән бозылмаячак һәм инде без Аллаһ Тәгалә алдында гөнаһ алмаячакбыз, иншалла, әгәр дә ки без үзебезнең хатыннарыбызны әти-әниләребезнең алдыбызда яклап чыксак һәм инде әгәр дә ки хатын-кызларыбыз шулай ук инде безгә дә, безне дә яклап чыксалар, ул гөнаһ булмас дип уйлыйм. Һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шулай ук инде һәрбер мөселман кешеләргә үзләренең хакларын һәм сыйфатларын бар биргән һәм инде ир-атлар вазыйфалары хатын-кызларына карата ул, әлбәттә, дини гыйлем бирү, аны инде динебез буенча тәрбияләү. Һәрбер ир-ат хатын-кызны кияүгә ала икән, ул аңа дини гыйлем бирергә тиеш. Үзенең гыйлеме сайрак икән, ул вакытта ул аларны мәчеткә озатып, мәчеттә ул ошбу гыйлемне алырга Аңа рөхсәт бирергә тиешбез, бу беренче, икенчедән инде ир-ат кеше хатынын тәэмин итергә тиеш, ягъни инде матди яктан хатынын һәм инде ошбу никяхтан туган балаларны, әлбәттә, тотырга тиеш. Һәм инде безнең шулай ук инде сирәк очрый торган эш түгел, тарала башлый безнең инде җәмгыятьтә, ул да булса ир-атлар ир-атлык сыйфатларын югалту, гаилә өчен җаваплылык югалту яки инде эшләмичә өйдә утырып, Гаиләләрне тәэмин итмәү. Шулай бит? Бу, моңа да, бу әйбер белән дә без очрый алабыз. Киләләр кешеләр, шулай-шулай, мин менә кияүгә чыктым, балам, балам бар, ирем тик кенә өйдә утыра телевизор карап яки уеннар уйнап утыра компьютердан, бернинди дә эш эшләргә теләми, мин аны озатам эшкә, ул миңа. кычкыра, бакыра, мин беркайда да бармыйм, теләсәң өеңә кайтып, әтиеңә, әниеңә теләсәң кайт дигән сүз белән яшибез көн саен, дип әйтә бу хатын. Бу хатын-кызга нич, нәрсә эшләргә? Әлбәттә, бу ир-ат үзенең төп вазыйфаларын үтәми, төп вазыйфаларын үтәми. Һәм инде бу сәбәптән, әлбәттә, Гаиләдә ир-атның сүзе дә үтми башлый, шулай бит? Әгәр дә ки ир-ат икән син, син инде хатын-кызга боерга тиешсең һәм хатын-кыз моны үтәргә тиеш. Ләкин син аның квартирында яшисең, аның машинанында йөрисең, ул эшләгән акчага үзең ашыйсың, синең, әлбәттә, сүзең бу вакытта үтмәс. Шуңа күрә инде ир-ат, ул шуның өчен ир-ат та дип аталган, ул үзенең өстендә ошбу гаиләне йөкләп тартырга тиеш, ат кебек, шулай бит? Хатын-кыз ир-ат вазыйфаларын үз-үзенә йөкләү. Шулай ук моның белән дә очраш нитә алабыз, очрый алабыз. Бу эш белән дә хатын-кызларга карасак, алар чын ир-ат кебек. Штанлары да киелгән, машинада руль белән йөриләр, бизнес корып йөриләр, тегендә-монда. Ире шылтыратып сорый, син, хатын, кайда, бүген кичкә өйгә кайтасыңмы, дип. Юк, мин дус кызларым белән икенче шәһәргә киттем әле, мунча коенырга, дип, аның сүзләрен дә ишетергә туры килә. Һәм бу безнең ни икенче ниндер дип әйтик инде дөньяда түгел, бу безнең кардәшләребез арасында таралган эшләр. Һәм инде гаилә акчасын хатын-кыз үзенә нәрсә эшли, җыя, шулай бит? Ир-ат килә, үзенең зарплатасын тулысынча хатынына биреп тора, кая куйдың бусын, кая куйдың бусын дип сорый башлый һәм инде шулай ук инде менә бу сатып ала торган әйберләр белән ул инде хатын-кыз тулысынча идарә итә башлый. Безгә менә бу кирәк әйбер иде, менә бу кирәк әйбер иде, теге кирәк әйбер. Дип, ир-атның акчалары белән идарә итә башлый. Бу, әлбәттә, дөрес эш түгел, чөнки инде бөтен акча ул акча, бөтен акча ир-атта булырга тиеш һәм инде хатын-кыз сораган әйберләрне ир-ат үзенең хәленә карата ошбу әйберләрне аңа сатып алырга тиеш. Һәм инде шулай итеп, әгәр дә ки кагыйдә, шул кагыйдәгә әгәр дә ки без Буйсынмаса һәм инде ир-ат ир-ат булмаса, хатын-кыз хатын-кыз булмаса, хатын-кызлар инде ир-атларга әмер итә башлыйлар, син моны эшлә, тегендә бар, моны алып кил, әйдә монда барыйк, әйдә тегендә барыйк. Бу инде, әлбәттә, безнең динебезгә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәтенә туры килә торган гамәлләр түгел. Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәламнең инде гомер буенча 11 хатыны булган һәм инде ул хатыннардан ул беркем дә беркайчан да куркып тормаган һәм инде аны хөрмәтләп, Пәйгамбәребез галәйһиссәламне хөрмәтләп хатын-кызлары тыңлаган һәм инде безгә дә ир-атларга, мөселман кардәшләребезгә бер хатын-кыз белән генә инде без аларны җиңеп чыгырбыздыр дип уйлыйм, ә инде хатын-кызларга, иншалла, шундый минем теләкләр белдерәм, ул да булса инде ир-атларыгызга буйсыныгыз, чөнки Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам Әйткән хатын-кызларга бу сүзләрне әйтәм, әгәр дә ки Аллаһ Тәгаләдән башка берәр кемгә сәҗдә кылырга рөхсәт ителгән булса, пәйгамбәребез әйткән, ул да булса булган иде сәҗдә хатын-кызның үзенең иренә. Инде ул да булса сәҗдә, ягъни инде тыңлау, баш ию, хатын-кызларга инде күбрәк ир-атларны хөрмәтләп баш иергә, ә инде ир-атларга хатын-кызларын тәэмин итергә һәм аларга йомшак, хәерле мөнәсәбәттә Аллаһ Тәгалә булырга насыйп итсен.